Тапшырыны карап баручы бар милләттәшләрне дә сәламләп, бүгенге иртәне хәерле булсын дип телим. Беренче язма алдагы юллар белән башлана. Бүген мин үземнең газиз әнием Мустафина Рәйсә Алимҗан кызы хакында язып китәсем килә. Моның өчен олы бер сәбәп бар. Ул да булса, газиз кешебез 65 яшьлек матур юбилейлы туган көнен каршылый. Шул уңайдан бар якыннары бергә җыелып, без кызы Венера тормыш иптәше Рәис, оныклары Альберт һәм Альмир, өлкән килене Люция, оныклары Илназ һәм Амира, улы Рөстәм тормыш иптәше Ләйсән, оныклары Лиана һәм Диана, сеңлесе Амина гаиләсе белән, энесе Абдуллахат гаиләсе белән, кода-кодагылары Рауза, Илхам, Илхамия, Тәнзилә, Югары Терешка, Урта Терешка, Бахтеевка, Белое озеро, Казан шәһәреннән булган бар теләкләребезне чынга ашып, аны олы бәхетле итсеннәр иде дип, җылы котлауларыбызны юллыйбыз. Сөекле кешебез 1957 елның 5 августында Югары Терешка авылында якты дөньяга килгән. Бала чактан ук тырыш, акыллы, төпле карашлы булган кыз бар эшне дә җиренә җиткереп, яратып башкара. Хезмәт юлы 1972 елда сыер савучы буларак башлана. Ул бер эштән дә курыкмый торган кеше буларак, анардан бар эш курка дигәндәй, кайда мөмкинлек булды шунда хезмәт итте. Урман хуҗалыгындагы чыгар да, аннары кондитер булып та эшләде. Гомумән, 42 ел буена туплаган хезмәт стажы өчен лаеклы килеш хезмәт ветераны исемен йөртә. 1977 елның алтын көз фасылында Газиз әткәебез сөекле тормыш иптәше Мустафин Рафат Сабир улына кияүгә чыга. Татулыкта һәм мәхәббәттә яшәгән гаиләдә бер артлы 2 батыр уллары һәм 1 матур кызлары дөньяга килгәнбез. 1983 елда яшь гаилә якты көн эзләп Үзбекистан Республикасының Ташкент шәһәренә күчеп китә. Әмма барыбер кіндік каны тамган туфрак үзенә тарта. Шуңа да 1990 елда алар янәдән туган якларына әйләнеп кайталар. Бу гүзәл парның 43 ел буена сузылган матур мәхәббәте 2021 елда үзелә. Гомерлеккә хушлашып киткән әткәйнең кайгысы бөтенләйгә аның яшәү ямен югалта. 2021 ел безнең гаиләдә иң кара елларның берсе булып хәтердә уелып калачак. Бу елда әнкәй газиз улын, сөекле энесен, киленен һәм кадерле тормыш иптәшен дә җир куенына күмде. Никадәр анарда сабырлык һәм түземлек бар булуына торып таң калабыз. Бу сагышын басарга билгеле без бала оныклары ярдәм иткәнбездер. Әнкәй үз яшенә карамыйча, һаман да актив буларак яшәп килә. Яз башлануга гөмбә, җиләк-җимеш, төрле үләннәр җыярга, урманга йөрергә ярата. Без дә аның бу мавыгуын хуплыйбыз. Чөнки ни торасың, әнкәйнең үләнле чәен янәшәсендә утырып эчеп, сөйләшеп торулары гына. Кадерле без, йөрәктәге җылы, якты, матур, изге теләкләребезне җиткереп, истәлекле гомер бәйрәмен, юбилеен белән ихластан котлыйбыз. Син безнең өчен әниебез, өебезнең яме, көннәребезнең шатлыгы, бәхетебезнең зуры һәм куанычларның иң улысы. Сабыр холыклы, тырыш, булдыклы, уңган, хөрмәтле кеше булып бүгенге көнеңә килдең. Ачык йөзле, көчле рухлы һәм кешелекле булуың, ярдәмчел, мәрхәмәтле йөрәгең, бар кешенең үтенече сыя торган киң күңелең белән үрнәк һәм рәхмәтләргә иясин. Сиңа кадерлебез, хәерле озын гомер, кырыштайнык сәламәтлек, бәхетле тыныч тормыш, шатлыклы көннәр телибез. Озак еллар безне шатландырып, бала оныкларыңның рәхәтен күреп, муллыкта, тынычлыкта, кадер-хөрмәттә яшәргә язсын. Бүгенгедәй изге күңелле булып, якыннарың, туганнарың, дусларың янәшәсендә озак еллар бәхетле гомер ит. Рәхмәт әнкәй тудырганың өчен. Аяз көннәр булсын җаныңда. Бисмиллах дип син шатланып уян гомереңнең һәрбер таңында. Ныклы иман һәр чак юлдаш булсын. Шатлык тыеп типсен йөрәгең. Авырлыклар сине урап үтсен. Кабул булсын һәрбер теләгең. Җирдә кояш нуры балкыгандай, син балкыйсың безнең күңелдә. Тормышыбыз синең белән матур. Рәхмәтле без сиңа гомергә. Хөрмәтле Рәйсә Алимҗановна, бар изге теләкләргә дә кушылып, бүләккә матур җыр юллыйбыз. Кабул итеп алыгыз.
Bilem indi türlü şartlar buла, sınavlar tugil жеңілден. Ez kaldırıp yürek türlerinde, türlü haller kite көңілден. Her bir günün bayram bulsun ey, sen layıklı kader hürmetke. Şadlıklarga kömülüp bizning bilen yaşa ey, yaşa rahatda. Şadlıklarga kömülüp bizning bilen yaşa ey, yaşa rahatda. Turmuşumuz matur bulsun deyip, tırışasın, kışın koyasın. İzgilikler degen ılık hisler, yüreğine nişik sıyasın. Her bir günün bayram bulsun ey, sen layıklı kader hürmetke. Şadlıklarga kömülüp bizning bilen yaşa ey, yaşa rahatda. Şadlıklarga kömülüp bizning bilen yaşa ey, yaşa rahatda. Günü boyu tilek tilesen de, bitmez indi, bitmez eytilip. Yılmayın nazlı paraşından, Quyosh nuru tıra bürkülüp. Her bir günün bayram bulsun ey, sen layıklı kader hürmetke. Şadlıklarga kömülüp bizning bilen yaşa ey, yaşa rahatda. Şadlıklarga kömülüp bizning bilen yaşa ey, yaşa rahatda. Yaşa ey, yaşa rahatda.